Мәгариф хезмәткәрләренең матур бәйрәме кояшлы яз зонасында узды. Бәйрәмгә җыелган укытучылар, тәрбиячеләр мәгариф ветераннарын табигатьтә үзенең җылы кояш нурлары белән бүләкләде. Бәйрәмдә катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов тәбрикләде. 65 елдан башланып киткән бу укытучылар көне бүгенге көндә дә үзенең абруен югалтмый, ул бәлки инде үзенең кирәклеген, аның үзенең һәр даим аларны кабатлап торуны истәттә торгандыр, чөнки безнең галимнәребез бүгенге көндә бик зур хезмәт башкаралар. Һәм инде мин үзебезнең район җирлегендәге булган барлык галимнәребезне, укытучыларыбызны шушы профессионал бәйрәмнәре белән котлыйсым килә. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова үзенең сәламнәрен шигырь юллары аша җиткерде. Әгәр дә сез утырткан гүзәл гөлбакчалар шытмый калса күңел түрендә, шуңа сезнең хезмәтегезне бер нинди фәрештәләр дә язып бетерә алмый. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина барлык хезмәттәшләренә, укучыларга белем һәм тәрбия бирүдә тырыш хезмәтләрен куючы барлык алдынгыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Һәр вакыттагыча тырыш, нәтиҗәле хезмәтегез өчен шиксез рәхмәтләремне җиткерәм. Сезгә иң мөһиме сәламәтлек, күңел тынычлыгы, эшегездә зурдан-зур уңышлар. Бәйрәм чарасы бүләкләргә дә бай булды. Бу көнне бер төркем хезмәт уңышларына ирешкән укытучы тәрбиячеләргә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының район башлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Шулай ук район мәгариф идарәсенең бүләкләренә дә лаеклылар билгеләнде. Белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә 30, 35, 40 ел хезмәт куючыларга да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Төрле номинацияләрдә җиңүче укытучылар, тәрбиячеләр дә хөрмәтләнде. Бүгенге шушы ирешкән уңышларыма инде мин бик зур рәхмәтле инде үземнең коллегаларыма, үземнең балаларыма, аларның әти-әниләренә. Бүген инде мөмкинлекләр бик күп, бөтен мөмкинлекләр ачык. Инде ирешәсе уңышларга бары тик тырышлык кына кирәк. Эшебезне яратабыз, балаларыбызны бик яратабыз. Укытучылык хезмәтен гомергә хөрмәтле һәм иң кирәкле хезмәтләрнең берсе булды. Минемчә, электә без эшләгәндә дә һәм хәзер дә бурычлар бер төрле. Балаларга чын кеше булырга, балаларга чын тәрбия бирергә кирәк. Әлхәмдүлилләх, бу тормышка шыгыла. Менә мин күңелем, җаным, тәнем белән укытучы. Әгәр дә ягадан туып, нинди профессия сайлыйсыз дип әйтәләр икән, мин бары тик укытучы булырмын дип әйтер идем. Чөнки бу иң изге профессия. Әле иптәшләр белән дә сөйләшеп утырдык. Әйе, иң актив халык бит ул укытучы халык. Ул үзенең вакытын, бүтән җанын тәнен бирә эшкә. Һәм шуңа сәламәт балалар тәрбияләүгә бирә. Бәйрәм чарасы укытучылар һәм укучыларның чыгышлары белән үрелеп барды. Бәйрәм ахырында эстраданың яшь җырчысы Илнат Фәрхуллин үзенең матур җырларын мөгаллимнәргә бүләк итте. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.